Дөресен әйткәндә, Хәния Фәрхине Ульяновскида түгел, татарлар яши торган барлык төбәкләр дә яратып каршы алалар. Сәхнәдән алкышлап зата иделәр. Аның концертларына билетлар да 1-2 атна алдан ук сатылып бетә иде. Ул тамашачыны үзенең моңлы тавышы һәм сәхнәдән гадилеге белән дә әсир итә алды. Хәнияне халык бик яратты, чөнки халыкның күңелен шуннан да ул теге белгән кебек, ишен белгән кебек, ул сәхнәгә чыкса, аны җырламаса да халык хөрмәт иткән. Кулыннан нәрсә язса да, шигырь язса да, кулыннан киләдер яны. 2016 елның көзендә җырчы Ульяновскига соңгы гастрольләренә килә. Шәһәрнең Ленин мемориалында тамаша залы 1200 кеше сыйдыра. Һәр вакыттагыча концертка билетлар 9 көн эчендә сатылып бетә. Бик күпләр билетсыз кала. Аның җырларын ишеттем радио буенча. Радиода ишеттем. Шулай күпмедер вакыт үткәрсә инде концертына барырга туры килде. Истә калсын дип аталган бүгенге искә алу кичәсенең идея авторы һәм сәхнәгә куючы Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Алсу Әлмәтова бу чараны уздыру ансамбльгә йөрүче кызларның күптәнге хыялы иде ди. Һәрбер кеше үзенә ошаган җырларны сайлады. Күңеленә ятканны, Хәния Фәрхинең бит төрле җырлары бар. Кемгә нинди яши, барысы да үзләренә ошаганны сайлап алдылар. Бүгенге концертның мәртәбәле кунагы 90-нчы еллар башында Хәния Фәрхи белән бәйрәм ансамблендә эшләгән Газинур Фарухшин үзенең көр тавышы белән шул чырларда башкарган җырларын кабат сымберләргә бүләк итте. Хатирәләре белән дә уртаклашты. Көчле һәм тату коллектив йыгынды. Без 4 кенә ел эшләгән. Аннан соң инде 25 еллар очрашкан булмады аның белән. Концертларда да гомумән очрашкан булмады. Телефоннан аралаша идегез. Telefondan da aralashgan bo'lmadi, ande bir bo'lmadi. Бұл шақлар Арамис сағындырмын, ер шақлар баяғына бармаған. Танылган җырчыны искә алу кичәсенә килгән тамашачы үзе дә сәхнәдәгеләргә кушылып җырлады. Кемдер елап та алды. Хәния турында сөйләгәндә без җылап утырдык. Бик дисәгез, аның кебек моңлы җырчы бик сирәк була. Хәния Фәрхинең бөтен җырларында катнашып, концертларында йөрдек, яраттык идем. Бу көнне сәхнәдән җырлар гына түгел, үзе исән чакта җырчы белән якыннан аралашкан кешеләрнең кызыклы хатирәләре дә байтак яңгырады. Бу дөньядан кеше китсә дә, җыры кала икән шул. Ульяновскидан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа гасыр каналы.